Татарстанда контракт буенча хәрби хезмәткә ярдәм итү өчен уздырылган «Все свои патриотик» акциясына Соба районы да кушылды. Балалар иҗат үзәге каршындагы мәйданда махсус палатка эшләде. Шара район мәдәният йорты үзешчәннәре башкаруында патриотик җырлар белән башланып китте. Шәмәрдәннең яшьлек яшьләр үзәге волонтерлары контракт белән хезмәт итү буенча мәгълүмат тупланган буклетлар өләште. Әлеге листовкалардан Татарстаннан махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләренә ярдәм чаралары, ташлама түләүләр турында укырга мөмкин иде. Теләге булучылар биредә ГТО нормативларын тапшырды. Үзләрен автомат сүтеп җыюда, төз атуда сынап карадылар. Акциядә катнашучы Саба гимназиясенең тормыш иминлеге нигезләре фәне укытучысы Илнур Хәйриев укучыларда үз фәненә, шул исәптән хәрби һөнәрләргә мәхәббәт уяткан укытучыларның берсе. Махсус хәрби операциядә мобилизация һәм контракт нигезендә хезмәт итүче элекке укучылары да бар. Тормыш иминлеге нигезләре фәне буенча оештырылган чараларда укучылар шулай актив катнаша. Без район күләмендә оештырган ярышларда, республика күләмендә оештырган ярышларда, конкурсларда призлы урыннар алабыз. Безнең укучыларыбыз төрле илебезнең төрле почмакларында хәрби хезмәттә хезмәт итәләр. Алардан безнең тарафтан безнең адреска иң яхшы без инде мотор хәбәрләр генә алардан кабул итеп алабыз. Шулай ук безнең хәрби училищеларда укучыларыбыз ел сайын берничә укучы хәрби училищеларга керә. Һәм контракт буенча хезмәт итүче укучыларыбыз да бар. Алга таба шушы юнәлештә без инде яңадан эшләрбез дип уйлыйм. Үзенең ватанның күпме кирәк патриоты икән, безнең яннан инде урап узмас. Үзенең менә монда безнең палатка эчендә куелган инде автоматтан атып карарга мөмкин, электронный безнең тир бар. Шулай ук автоматны сүтеп җыярга, җыеп инде үзенең элеккеге армиядә хезмәт иткән вакыттагы күнекмәләрне кире искә төшерү. Шуның өчен без менә бүген мероприятияне оештырабыз. Автоматны сүтеп җыю, төз ату буенча үзләрен сынап караучылар шактый булды. Бүген менә берничә җегет уже килеп автомат сүтеп җыйды һәм атып карадылар. Күп кеше хезмәт итеп кайткан, барбар искә төшерик дип атып карыйлар. Отстрелялись на отлично. И разборка-сборка тоже на хорошем уровне. Әлеге палатка яныннан көн дәвамында кеше өзелмәде. Кемдер мәгълүмати буклет кына алып китсә, кыюраклар үзләрен сынап та карады. Иң мөһиме, ир егетләребез исән-сау туган якларга әйләнеп кайтсын дигән теләкне җиткерде алар.